Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның иҗат төркеме сезнең өчен бик күп кызыклы видео язмаларны әзерләп куйды. Бүген безнең программада Ижауның татар теле укытучылары бердәм методика көненә җыелды. 5-нче сыйныфта бер татар телен укытыр өчен мин 3 дәреслеккә мөрәҗәгать итәргә тиешмен. Дөньяга зур батырларны биргән кечкенә Иске Шыр авылы. Спонсорлар акчасына менә шушы паркны ясадык. Монда администрациянең дә, районның да бер тиен акчасы да кирмәде. Редүт авылында казымәсе. Саныду гашыкай әйтүземә кайсы талыга кунасын. Татар рухлы балалар милләт киләчәге. Минем хыялым үскәч татар җырчы булырга. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Никита Хрущев үлгәннән соң исламга карата сәясәт тагы да йомшара. Ул чакта хакимият диния нәзарәтләренең халык тормышында мөһимлеген аңлап, аңа каршы торуны начар фикер дип саный башлый. Балалар ял итте, укытучылар эшләде. Көзге каникулның берсендә Ижауның татар теле укытучылары бердәм методика көненә җыелды. Белем бирүдә яңа федераль стандартлар шартларында татар телен укыту буенча тәҗрибә уртаклаштылар. Проблема турында да сүз булды. Аларны хәл итү юлларын эзләделәр. Барысы турында да үз хәбәрчебез видео язмасында. Шулай аз калдыкмыни. Бердәм метод көнгә җыелган укытучылар гаҗәпләнүдән бигрәк ачына. Татар теле фән буларак быел Ижауның бары 2 белем йортында калган. Мәктәпләр хәзер укыту программасын үзләре сайлап ала. Белем йорты җитәкчелегенә бу баш авыртырмый гына туган телгә бәйле проблемалардан котылу мөмкинлеге дә. Бүгенге көндә бер генә мәктәп директоры да туган телне өйрәнү дәресенә башка фәннәр хисабына татар телен өйрәнүне алырга теләми. Беренчедән, икенчедән, һәрбер ата-ана да минем улыма, кызыма татар телен өйрәтергез дигән гаризаны язуны кирәк дип тапмый. Шулай итеп, туган тел артыкка кайтып кала. Аның өчен бары укытучыларның йөрәге урта. Ул йөкне алар җигелеп тарта. Башлангыч классларда белем бирүдә бердәм дәүләт стандартлары яңару сәбәпле тагын эшләре арткан. Узган елның май айында программа төзеп, көздән шуның буенча укыта башлаганнар. Аның да үз кыенлыклары. Моңа кадәр гамәлдә булган дәреслекләр инде иске. Тулысынча туры килми дип әйтеп тә булмый. Кайбер материаллар бар, кайберләре юк. Шуңа күрә, мәсәлән, 5-нче сыйныфта бер татар телен укытыр өчен, татар теле дәресен укытыр өчен мин 3 дәреслеккә мөрәҗәгать итәргә тиешмен. Чөнки анда яңа стандартлар буенча 5-нче сыйныфта сүз төркемнәре дә бар, лексикологиядә, синтаксиста һәм башкалар. Без аларны менә шушы төрле дәреслекләрдән, электрон чыганаклардан эзләп балаларга җиткерергә тиешбез. Ничек җиткерергә? Шуның буенча тәҗрибә уртаклашалар да. Программаларда өстәлде ресурслар. Шул ресурсларны өстәргә интернет ярдәм итә безгә. Һәрбер кабинетларда безнең ул ресурсларны кулланырлык әсбаплар бар. Экранна кайсы классларда токталар интерактив, шулар белән кулланабыз. Хөсәен Фәйзханов исемендәге лицейда заман технологиясын кулланып укыту мөмкинлекләре бар. 203 бала белем ала. Бу уку елына 2 беренче класс тупланган. Әти-әни лицейга баласын татар телен барлыгын белеп алып килә һәм гариза яза. Туган тел фән буларак 2нче класстан керә башлый. Габдулла Тукай исемендәге гимназиядә ул 1нче класстан алып укытыла. Әлбәттә, 1нче сыйныфтан башланырга кирәк дип уйлыйм мин. Чөнки 2нче сыйныфта инде аның үзенең таләпләре уку программасында каралган, шулай бит, сөйләм телен үстерүгә инде анда бәлки әзрәк вакыт бирелә торгандыр. Менә 1нче сыйныфтан да күбрәк бирелә. Татар телен моңа кадәр укытылып килгән мәктәпләргә кире кайтарып буламы? Тырышырга кирәк ди Милли мәдәни мөхтәрият рәисе Рәмзия Габбасова. Якын арада башкала мәгариф идарәсе вәкилләре, мәктәп директорлары татар теле укытучылары белән очрашу уздырырга планлаштыралар. Татар телен 1991 елда мәктәпләргә татар иҗтимагый үзәге, аның беренче президенты Мәсгуд Гаратуев тырышлыгы белән кертелде. Ул елларда дәреслекләр, заманча технологияләр юк, әмма әти-әниләрнең балаларына туган телне өйрәтү теләге бар. Мөгаллимнәр бернинди стандартларсыз, җиңсезганып эшли иде. Хәзер мөмкинлекләр дә киң. Тик теләк, туган телнең кирәклеген аңлау юк. Милли оешмалар бүген дә мәктәпләр белән актив бәйләнештә. Һәм
татар телен укыту проблемаларын төрле даирәләрдә күтәрә. Мәктәпләрне татар теле дәреслекләре әсбаплар белән тәэмин итүне хәл итә. Аларны Татарстаннан кайтарта. Укытучылар сафлары азаюга карамастан бирешмиләр. Гадәткә кергән регионара семинарга әзерләнәләр. Анда бөтен дөнья татар конгрессыннан да вәкил чакырырга планлаштыралар. Ижаудан Нәзир Нығманов, Фәнзилә Салихова, Татарлар. Матвеевка районының Иске Әшир авылында истәлек бакчасы һәм үз көчләре белән җиңүне якынайтучы тыл хезмәткәрләренә, сугыш чоры балаларына багышланган мемориаль таш куелды. 2016 елда әлеге аллеяда авылга нигез салучы Әшир Иштирәковка истәлек ташы, кайнар нокталарда хезмәт итүчеләргә һәйкәл куелган иде. Иске Әшир иң элек Советлар Союзы герое Әкрәм Шамкаевны биргән авылда әле. Зур батырларны биргән Оренбург өлкәсенең кечкенә генә Иске Әшир авылыннан Фирүзә Сәләмова. Истәлек бакчасы авыл уртасында, мәдәният йорты янында урнашкан. Тыл хезмәткәре һәм сугыш чоры балаларына багышланган мемориаль таш. Беренче монумент Сабан. Ул җир эшкәрткән крестьяннарга һәм сугыш чорларында кырда эшләгән үсмер сабыйлар белән хатын-кызларга. Әмма сугыш чоры михнәтләре 77 ел узса да, күңел төрләрендә иң ачы хәсрәт булып саклана. Башаклар диде качка интектек без. Без ипи ашап үскән кеше түгел. Менә мине үзебезнең Матвеевкада менә еракта 5 километр Матвеевка тора. Шунда чиратка ипигә баса торган идек. Мине татар кызы дип атып кына бәрә, мен инәкәймә бер телем апайып кайтып чәйдә чирәгән кеше түгел. Бирмәделәр. Менә хәзер Аллаһның биргәненә шөкер. Җиңү көнен якынайтучылар арасында бәхетле балачакларын сугыш урлаган әби-бабалар. Гаделниса апа Газееваның әти-әнисе 4 улында сугышка озата. Беренче 26 елгы абзыем Касимов Сагит Махьянович Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнде. И шуны ала алмады, шунда үлеп калды. Шуннан соң икенчесе Касимов Кәрәм Махьянович 27 яшында үлеп китте. Шуннан калган ике абзыем бик алар инде Финляндия сугышында да катнаштылар. Ул да сабантый булмагандыр балакайларым. Бик авырлыклар белән инде алар Аллага шөкер җиңеп кайттылар. Һәрберсенең үз язмышы булса да, сугыш чоры балаларын бер нәрсә берләштерә. Ул әтисез үткән гомер. Әтием 43 елның апрель айында Ленинград янында һәлак булды. Болхов сугышында сугышканы әтием. Шуннан без әнигә швала калдык инде. Тылның бөтен газапларын һәм авырлыкларын кичергән сугыш балалары да онытылмас әрнүле елларны искә алды. 25-30 яшьтә тол калып, 3-4 бала үстереп, сыгылып та сынмаган әниләр алдында хәзерге безнең кешеләр, хәзерге балалар баш ияргә тиешледер дип уйлыйм мин. Бик кыен чорда яшәп, авылны юк итмичә балаларын тәрбияләп шулай үстерделәр әниләр. Рәхмәт аларга. Истәлек бакчасы проектның шишма башында Иске Әшир авылы хакимияте башлыгы Венер Валиев тора. Эшләгән кешеләрне әйтәм, онытырга ярамый. Ул бит ул герой бит ул. Бөтен әйбернең ишыгына, тамыры бит аны халыкта ята. Шуңа күрә мин уйладым, әйтәм, тружникым тыйлы дип, менә балаларга менә шуны куярга. Шуннан шуңа уйлагач инде, монда минем нык ярдәмле Шамкаев Валерий фермер малай бар безнең. Венер абый эшлә, мин ярдәм итәм ди ул бөтен әйбергә дә. И шуннан әкренеп үзем уйлау буенча проект ясадым үземчә, и кулларым белән шунда менә эшләп спонсорлар акчасына менә шушы паркны ясадык безне. Монда администрациянең да, районның да бер тиен акчасы да кирмәде. Менә бөтен хәләл кеше белән биргән кешеләрнең акчасы менә монда. Матур итеп саклап, матур итеп кадерен белеп шушында булган әйберләрнең бер әйбергә тимичә, бер әйберне бозмыйча буынга күчерербез дип ышанып калам. 13 ел эшләү дәверендә җитәкче эш һәйкәл урнаштырып, тирә-ягына агачлар утыртып парк булдыра. Иңлек Иске Әширдә авылга нигез салучы Әшир исемле милләттәшебезгә хәтер ташы куйдыра. Авыл тарихына килгәндә, ул 18нче гасыр урталарында хәзерге Татарстан җирлегеннән күчеп килүче татарлар белән бәйле. Буны ясаганнан соң икенче срокка калдым. Икенче срокта Афганистанга куярга уйладым. Безнең районда 2
орденоносец бар, орден Красной Звезды. Ikisi de Эшелдән, Афганда участвует икән, срочниклардан. Таштагы рәсемнәрдән авылдашлар хезмәт иткән кайнар нокталарны картадан караган кебек күзәтергә була. Бу саладан сугыш хәрәкәтләрендә 25 кеше катнашкан. Шуларның 24-е исән имин кайта. Туган якларын шәхесләр данлый. Авылга нигез салучы Әшир исемле милләттәшебез булса, авылны танытучы Советлар Союзы герое Әкрәм Шамкаев. Биредәге мәктәптә аның исемен йөртә. 1943 елны Днепрны кичү барышында кылган батырлыклары өчен Советлар Союзы герое исеме 9 кешегә бирелә. Әкрәм Шамкаев шуларның берсе. Мин хәтерлим, мин горурланам. Исемле хәтер китабының авторы, Иске Әшир мәктәбе директоры Эдуард Латыпов. Иске Әшир авылыннан Бөек Ватан сугышына 282 кеше киткән. Шуларның 118-е кайтмыйча калган. Безнең Иске Әшир авылыннан Советлар Союзы герое Шамкаев Әкрәм Биляевич бар. 8 кеше безнең Кызыл Йолдыз ордены белән бүләкләнгәннәр. 4 кеше безнең Дан 3нче дәрәҗә медаль белән бүләкләнгәннәр. 4 кеше Сталинның мактаулы хатлары белән бүләкләнгәннәр. Салаватов Гаяз абый Мәскәүдә безнең инде парадта да катнашкан. 24 июнь 45 елда. Иске Әшир 700 кешедән торган татар авылы. Туган якларны шәхесләр данлый. Бүген дә элешчә мобилизациядә батырлар авылыннан унлап татар егете катнаша. Шуларның берсе Ирина Ганиеваның улы Руслан. Русланыбыз хәзерге вакытта 24 февральдән бирле Украинада алдан баралар передовойда котышкыч афәтләрдән соң менә аларга бер атна ял бирделәр. Менә шул бер атна эчендә ул инде 2 көнгә авылга кайтып китәргә булды, әти-әниләрен күрергә. Русланның хезмәт иткән урынына озатка машина буш бармасын өчен Ирина Ганиева авылдашларына мөрәҗәгать белән чыга. Улы белән бергә булган сугышчыларга посылка җыела. 30 сәгать вакытыбыз бар иде. Авыл кешеләре шул хәтлек ярдәм иттеләр. Акчалата биргән акчаларына без күп итеп дарулар алдык, җылы киемнәр алдык. Иске Котылмәт, Иске Якып авыллары, Азамат, Шор авыллары, Тулбай авыллары һәркем үзенең ярдәм кулын сузды. Барыгызга да зур рәхмәт әйтәсем килә. Бездән дә алды, безне шул хәтлек күтәреп алды. Менә шушы авыл җирлеге хуҗасы Валиев Венера абый. Аңа зур рәхмәт. Матвеевка районында герой якташлары Әкрәм Шамкаевка мемориаль такта куючылар, мәктәпкә Советлар берлеге каһарманы исемен бирүчеләр, һәйкәлләр урнаштыручылар да Иске Әширлеләр беренче булды. Оренбур өлкәсенең Матвеевка районыннан Фируза Абсалямова, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Редүт авылында каз имәсе. Саныду гашыкай әйт үземә, кайсы талыга кунасын. Татар рухлы балалар милләт киләчәге. Минем хыялым үскәч татар җырчы булырга. Тапшыруыбыз ахырында Тарихи Ватан сәхифәсе. Никита Хрущев үлгәннән соң исламга карата сәясәт тагы да йомшара. Ул чакта хакимият диния нәзарәтләренең халык тормышында мөһимлеген аңлап, аңа каршы торуны начар фикер дип саный башлый. Халык тудырган гореф-гадәтләр гасырлар буе кешеләргә хезмәт итә. Тормышта нинди генә борылышлар булмасын, халкыбыз борынгы йолаларны үтәде, кадерләде һәм саклады. Күпчелек милли традициялар бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Шуларның берсе көзнең соңгы аенда җиргә кар яткач башланган каз имәләре. Авыл кешеләре аны тормышта мөһим роль уйнаган көндәлек эшләрнең берсе буларак кабул итә. Безнең иҗат төркемебез Чисма районы Рәдүт авылында булып, чын каз имәсендә катнашып кайтты. Бу көннәрдә Рәдүт авылында һәр гаилә үз хуҗалыгында каз имәсе үткәрә. Үтәевләргә ярдәмгә аларның балалары, туганнары җыелды. Шулай итеп, киләчәк буынга борынгы традицияны көндәлек тормышта куллану тәҗрибәсе бирәләр алар. Әбиләр шулай йөриләр, шуннан әниләр йөриләр. Әмма кич белән кайталар. Башты ягып кайталар безгә пешереп. Безгә күчтән чап кайталар. Шулай бит, кызлар. Көтеп утырабыз әни белән әтине кайткан, әмәдән баллы ташарга. Безгә күчтән чап кайтмыйлар, потому что уже, видимо, традиции зрак изменились. Мы сходили, если не здесь, так
стәл әзерләшәдерик. Безнең поколение уже мамалар белән йөрдек, без уже помогать итәбез. Рәдүт авылында каз тотмаган гаилә юк. Һәр шәхси хуҗалыкта кимендә 40-50 баш асрала. Кичә санап утырадыр. Каждый өйдә менә минем безнең өйдә генә 80 булып чыкты. Бик күп казларны әлбәттә ярдәмсез эшкәртеп булмый. Мондый өмә хатын-кызлар өчен каз йолкы осталыгын, җитезлеген күрсәтергә мөмкинлек бирә. Моннан тыш аралашу урыны да ди ханымнар. Эш барышы еш кына җыр белән бергә бара. Хуҗабикә Алмира Үтәеваның моңлы җыры эшне бәйрәмгә әйләндерде. Саныдуга чыкай әйт үземә, кайсы талыга кунасың, кара карлыга шемикә, сары саныдуга шемикә, аны үстергән әнекәсе. Каз өмәсе эштә ярдәм генә түгел, яшьләр өчен хуҗабикә һәм традиция мәктәбе. Шиләбедән махсус каз өмәсенә килгән Дания һәм Даринаның кызлары хәзер әбиләренә өстәл куярга булаша. Бу юлы балаларда милли традицияларга хөрмәт, туганлык хисе тәрбияләү өчен зур әһәмияткә ия ди йорт хуҗабикәсе Алмира ханым. Традицион рәвештә өстәлдә каз ите ризыклары өстенлек итә. Өч пешмаклар, бәлешләр һәм әлбәттә токмашлы аш. Рәдүт хатыннарның токмашлары гадәти булмаган формада. Бу түгәрәк токмаш дип атала инде безнең әбиләрдән килгән инде, белмим аны кем чыгаргандыр түгәрәк дип, ул түгәрәккә керми, дүртме ишле. Озын токмашында кисәләр. Но моны монсы инде особый случайларда дигән кебек. Өмә табынының тагы бер атрибуты каз боткасы. Казны пешереп алганнан соң без аның өстендәге өресен генә җыйнап алабыз. Менә шундый майлы була бу. Но шул майны басыр өчен шушы 1,5 литр ашкы шурпага 1 литр сөт кушабыз. Аны кайнатып алабыз. Менә хәзер бер кайнатып чыгарабыз да, без аны ябабыз да куябыз. Ул үзе шулай елыйга менә пистенә утыртып куям мин аны. Шунда килә үзе. Башкача әйткәндә, каз өмәсе хатын-кызларның хезмәт традицияларына, аларның тормыш тәҗрибәсенә хөрмәт юласы да. Бер-беребез алдында күрсәтәсебез кирәк. Кем шәбрәк, остарак. Безгә каз үзе бер дәүләт, бер байлык инде. Халкыбызның күп гасырлык тарихында кунакчылык кагыйдәләрен үзгәртмичә, борынгы гореф-гадәтләрне үтәп яши рәдүт татарлары. Чиләбе өлкәсенең Чишмә районыннан Гөлдар Хафизова, татарлар. Татар рухлы балалар милләт киләчәге. Сүз Уфаның 65-нче татар гимназиясендә белем алучы милләттәшләребез турында. Бүген биредә 500-дән артык бала укый. 1-нче сыйныфтан 11-нчегә кадәр һәммәсе дә татар телен өйрәнә. Мәктәптә туган телдә театр, студия, курчак театры, журналистика, кул эшләре түгәрәкләре уңышлы эшләп килә. Татар каһарманы Гази Захитов исемен йөрткән гимназиянең җыр, бию, шигърият һәм театр сәнгать өлкәсендә яулаган уңышлары да бик күп. Милли тамырлары белән ихлас горурланган нәни татарларга хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова сокланып кайтты. Уфаның 65-нче татар гимназиясында 2004 елдан бирле эшләп килүче Ләйсән фольклор ансамбле республика күләмендә билгеле төркемнәрнең берсе. Җыр-моңга сәләтле балаларны югары категориялы музыка укытучысы Чулпан Бариева җитәкли. Өйрәтәм балаларны ничек җайланырга, нинди движениялар ясарга, кайсы якка борылырга, гел игътибарлы булып карарга зрительләргә. Ансамбльдә 2 төркем кече һәм өлкәнрәк яшьтәге балалар шөгыльләнә. Нәни милләттәшләребезнең матур җиңүләре дә бехисап. Алар республика күләмендә узган фестивальләрдә призлы урыннар яулый. Миңа 11 яшь. Мин йөрим 2 ел. Минем хыялым үскәч татар җырчы булырга. Келәле. Уларны Татар гимназиясы балалары өчен бөек шагыйребез Габдулла Тукай исеме дә бик якын. Билгеле ки, Тукай иҗаты балаларга аңлаешлы һәм мавыктыргыч. Укучылар аның иҗаты белән дәрестә танышса, сәхнәдә яраткан шигырьләрен сөйли, әкиятләреннән өзекләр әзерли. Бу минем белек эшләрем. Әле алар менә быел гына театрның тормышына аяк бастылар, театр түгәрәгенә аяк бастылар.
гимназияны тирә-якка данлаучы Уфаның иң көчле балалар бию коллективларының берсе 7 ел элек эшли башлаган бәйрәм бию төркеме. Яшь милләттәшләребез шәһәр күләмендәге бәйгеләрдә һәрвакыт диярлек җиңүчеләр исемлегендә. Раз, два, три. Зубы мне нужны. Ваша улыбка, прекрасно все. И раз, два, точка. Мин инде бии башладым 1-нче класста. Бергәләп шулай биебез, йөрибез. Әле грузить вакыт юк, әле укып, әле биеп. Шулай менә тормыш. Башта уялабыз инде, оннан соң уже юк. Сәхнәдә нәни артистларның чыгышларын зур дулкынлану белән әлбәттә остазлары күзәтеп бара. Ойрат Нәбиуллин үзе бию сәнгате белән 7 яшендә ритмика дәресендә таныша. Шул вакыттан башлап бар гомерен яраткан шөгыленә багышлый ул. Менә Татар гимназиясеннән гына алып, монда 30-40 кешеләр җирей. Әле мин санамыйм 1-нче классларны. Алар да быел башлады. Менә 2-нче елга инде татар биюен башлайм. Бәләкәйләр балам куярга. 25 ел дәвамында Газиз Ахитов исемендәге татар гимназиясының җыр бию, шигърият һәм театр сәнгать өлкәсендә яулаган уңышлары бихисап. Мәктәп җитәкчелеге фикеренчә, халкыбызның моңлы җырларына, дәртле биюләренә яңа сулыш бирүче, кечкенәдән милли рух көче артуына зур өлеш кертүче балалар милләтнең киләчәге. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, татарлар. Никита Хрущев үлгәннән соң исламга карата сәясәт тагы да йомшара. Ул чакта хакимият диния нәзарәтләренең халык тормышында мөһимлеген аңлап, аңа каршы торуны начар фикер дип саный башлый. Руханилар белән Совет дәүләтенең ичке һәм тышкы сәясәте буенча очрашулар һәм лекциялар алып барыла. Мөселманнарның диния нәзарәтләре башка дин әһелләре белән берлектә дөнья фонды хисабына акча җыю белән актив шөгыльләнә. Шулай ук һәйкәлләрне саклау һәм чит ил мөселманнары белән бәйләнешне булдыру буенча актив эш алып бара. Бу әлбәттә хөкүмәт тарафыннан хуплана. Дәүләт дини оешмаларының эшчәнлеген теш кысып булса да түзгән һәм руханиларның кулларын бераз шишкән. 1970 еллар уртасында халыкара мөнәсәбәтләрдә җылылык сизелә башлый. Аның бер мисалы булып 1976 елда СССРда граждан һәм сәяси хокуклары буенча халыкара пактның кабул ителүе. Пактның рухи һәм дини тормышка кагылышлы өлешендә һәр кешегә дин иреге хукукы бирү турында сөйләнә. 1970 еллар ахыры 80 еллар башында халыкара мөнәсәбәтләрдә ислам диненең роле тагы да көчәя. Ул чакта дәүләт исламны 2 категориягә бүлә. Беренчесендә алдынгы карашлы ислам, ягъни Советлар Союзы мөселманнарының диния нәзарәтләре. Икенчесе чит илнең реакцион дини оешмалары. Аллаһның рәхмәте белән ислам дине үзенең мөһимлеген югалтмый. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Киләсе атнада да татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин булыгыз.